Бүгінгі тапшыруыбызны башлап, бар тамашачыларыбызны да кайнар сәламлибез. Һәм экраннар алдына зур Чиркли авылындагы гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Мөнир Сабит улы Бирюковны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең олы 70 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зәйнәп, улы Ренат, килене Гөлия, оныклары Алсу, Мәрьян һәм Диния котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Дистәләгән еллар элек матур гаилә корып, яраткан тормыш иптәшем гаилә башлыгы вазифасын үз өстенә алды. Һәм ир-атка тиешле булган эш төп вазифасында үтәп, агач утырта, өй сала, яраткан балаларында бу дөньяга китерде. Хәзер инде балалары да анардан үрнәк алып, матур гаиләләре белән яшәп киләләр. Бабайны бәхетле итеп, оныклар бүләк иттеләр. Кадерле тормыш иптәшем, бердән-берем, йөрәгемнән ташып чыккан хисләр таң җилләре аша сиңа котлау булып бары бирешсеннәр. Син булдыклы ир, балаларыбыз өчен кайгыртучан әти, барлык туган дусларың өчен төпле киңәшче дә. Синең белән хәтта кара көндә бөтен кайгыларым югала. Синең белән генә үрмәгелдәй бергә яшәү рәхәт якты дөньяда. Кадерләп кенә яшим мин иремне, җаным диеп кенә йөртәмен. Тормышымда терәк булган өчен көн дә аңа рәхмәт әйтәмен. Тиргәсә дә мине ачуланмыйм. Тирги икән, димәк, шулай кирәк. Ул тиргидә 5 минутта үтми кышып ала бит ул мине тизрәк. Бары рәхмәт кенә әйтәм аңа. Ул бит минем иң якын кешем. Тормышымда иң кадерле бүләк, ана бәхетен бүләк итүчем. Безнең өебезне ямле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешем, сөекле әткәебез, бабакаебызның бүген туган көне. Сине матур юбилеең белән тәбрик итәбез. Аллаһы Тәгалә хәерле озын гомер, саулык, иман байлыгы, тыныч, бәхетле картлык насыйп итсен. Без сине бик тә яратабыз. Синең кебек йомшак күңелле бабай, җылы сүзле, нурлы йөзле бабайлар юктыр бүтән. Барысы өчен зур рәхмәт әйтәбез. Әбиебез белән татулыкта, озын гомер, саулыкта үтсәгез иде. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 70 яшең тулганда. Кадерле Мөнир Сабитович, якыннарыгызның бар җылы теләкләре дә тормышка ашсын. Бәхетле булып, матур гомер кичерегез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Сиңа авыр чакта сузды ярдәмгә кулың, диләр генә язылса да гомерем китабына яшә үзе бәхет бит ул, син булсаң яннарымда. Ömrüm kitabına yaşarızı bırakıp bitur, sen bulsan yanlarımda. Şaşırt məhabbətin Ülkən ışıq yerində Yuxarığa dağayıb dağır Ülkələşkən günlərdə Diller günə yazılsa ömrüm kitabına
hatalarda ağlarsız bulur yaşar ömür yılları kısa yaşayırken yaşlar yıllar günde yazılsa da ömrüm kitabına yaşarızı bakıp bitur sen bulsan yanlarımda yıllar günde yazılsa da ömrüm kitabına yaşarızı bakıp bitur sen bulsan yanlarımda yaşarızı bakıp bitur sen bulsan yanlarımda sen bulsan yanlarımda yaşarızı bakıp bitur